Тезден октябрь жейді. Демек, әр бір театрда сезон ашыла дегенсіз. Шыл жехеттен студиябызда мұхтарам қонақларыбыз бар. Галескар Камал исеміндегі Татар Дәулет Академия театрының әйдәп барушы актерлары, Татарстанның халық, Россияның от қазанған артистлары Дания Нурлы һәм Наил Дунаев белән сөйләшәбез. Исәннәрмесез. Ең бірінші ширатта зур рәхмәт келгенігіз үшін. Репетицияларығыз көптер, эшләрегезне калдырып. Менә тамашачыларыбызга Туфан Миңнуллин декадасы хакында сөйләмәкче булабыз. Инде октябрьнең ничәсеннән башланан айлабый һәм ниндирәк спектакльләр булачак? 5 числода, 5 октябрьдә Туфан Миңнуллинга багышланган, аның иҗатына багышланган, аның спектакльләреннән торган спектакльләрнең декадасы башлана. Ул 5 октябрьдән 11 октябрьгә кадәр була. Декада оештыру ул Туфанның иҗатына хөрмәт, аның иҗатына ихтирам дигән сүз. Туфан һаманда исән, Туфан һаманда әле безнең арада дигәнне күрсәтә торган зур, минем өчен генә түгел, бөтен кеше өчен дә шулайдыр, театр кешеләре өчен ул зур вакыйга. Димәк, Туфан әле безнең арада. Декада 5-ннән башлана, 11-дә тәмамлана. Шушы 10 көнлектә 19 спектакль уйналачак. Һәм соңгы көндә гала концерт белән ябылачак, тәмамланачак. Инде аның ачылышы безнең әлегә баягы Туфан Миңнуллинның Марсель Сәлимҗанов куйган Григорий Кәүләре спектакль белән ачыла. Башта тантаналы кичә, тантаналы сүз булачак, аннан соң Григорий Кәүләре уйналачак. Безнең театр һәммән Туфанның иҗатына зур хөрмәт белән, зур ихтирам белән карый. Бүгенге көндә дә аның безнең театрда 4 спектакль бара. Ул репертуарны Туфан Миңнуллинның безнең театрда бер вакытта тукталганы юк. Безнеке генә түгел, башка театрларда шулай. Мәсәлән, бу театрга, бу декадага киләчәк Башкортстаннан 4 театр. Яшьләр театры, Нур татар театры, Гафури башкорт театры һәм Туймазы театры, Оренбург театры киләчәк. Аннан соң Буа, Әтнә, Нижик Түбән Кама, Әлмәт театрлары, гомумән татар театрлары катнашачак. Һәм декаданың шунысы кыйммәтле, шунысы кадерле бу тамашачыларга ул бик кызык булачак. Чөнки һәр театр үзенең Туфанга карата булган мөнәсәбәтен, Туфанның иң әйбәт спектакльләрен чүпләп, шуларга яңадан әйләнеп кайткан дигән сүз битендә. Һәм тагын берсе шунысы бар. Мари Эльдан, Мари Эль театры киләчәк. Мари Эль театры безнең гастрольгә килгәне булды, ләкин ул Туфанның легендар Әлдермештән Әлмәндәрен алып киләчәк. Менә тамашачыларыбызга никадәр бүләк була икән айлабый. Искиткеч булачак. Шуннан безнең спектакльләрнең турында сөйләп, без инде туктаусыз сөйләргә мөмкин, шуңа күрә мин менә менә Дания карабиләсе дигән сүзләр. Дания ханым, менә сез шушы декада вакытларында Туфан Миңнуллинның иң беренче тапкыр сәхнәдә уйнаган әсәрен, андагы героинягызны күз алдына китерәсезме? Әлбәттә хәтерлим. Әле мин беренче курста гына укый идем. Безне бер төркем кызларны аның беренче пьесасы булгандыр әле Туфан Миңнуллинның. Азат исемле пьеса ул. Шул спектакльне куялар иде шул вакытта. Безне анда катнашырга чакырдылар инде кызларны. Анда без урман җәнлекләрен уйнадык. Мин күбәләктә булдым, төлкедә булдым, тиендә булдым. Менә шул бик истә калган. Артист барысында булырга тиеш. Ул 1962 ел иде. Инде менә әйтте бит Наилабый әйтеп китте сезон ачылу турында. Хәзер тамашачыларыбыз өчен әзерләнгән сезон ачылу хакында видео язмабыз бар. Шуңа тукталабыз, аннан соң әңгәмәбезне дәвам итәчәкбез. Галескар Камал театрының быелгы 110-нчы сезоны нәкъ менә әлеге дәртле биюгә охшаган булыр кебек. Традиция буенча театр сөючеләр Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәһәр спектаклен тамаша кылганнан соң инде икенче көнгә сәхнәгә татар драматургиясенең тагын бер легендар язучысы Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану әсәре менәчәк. Галиябану спектакленең Камал театрында 10-нчы куелышын иң беренче тапкыр аны 1918 елда Сәйяр труппасының сәнгать җитәкчесе Габдулла Кариев куя. Ә бүген исә ул яшь режиссер Илгиз Зәйниев кулында.
Еш буына карамастан драматургия һәм режиссура өлкәсендә ныклы адымнарын ясаучы Илгиз Зәйниев ни өчен нәкъ менә әлеге әсәрне сайлавын былай дип аңлата. Галиябану чөнки ул татар сәхнәсендә беркайчан төшәргә тиеш түгел минемчә, ул безнең символларыбызның берсе, халыкның яраткан әсәрләре һәм ул инде классика буларак вакыт белән сыналган һәм һәрбер заман өчен ул актуаль, анда ниндидер яңа әйберләр ачыла һәр бер буын үткән саен. Һәм бүгенге көндә труппада әлеге әсәрне уйнарга яшь буын, яңа буын бар. Кара күзле, кара чәчле Гүзәл Гөлвердиева әйтерсең нәкъ менә Галиябануны уйнар өчен яратылган. Төп героиняларны беренче тапкыр гына башкаруы булмаса да, әлеге роль аеруча дулкынландыра ди Гүзәл. Куркыныч, зритель ничек кабул итәр икән, башка героинялар белән сравнивать итеп, чагыштырып карарлармы икән дип бар инде анда уйлар туа. Аны гына уйлап утырып булмый, эшлисең инде. Татар драматургиясы классикасыннан башка Камал театрында рус һәм чит ил драматургларының әсәрләре дә куелачак. Барлыгы 7 премьера булыр дип көтелә. Шулай ук безнең октябрь азагында 24 октябрьдә кече сәхнәдә шулай ук яшь режиссер Рамил Гараев, Салават Юзеевның Хафалы биюләр дигән спектаклен тәкъдим итәчәкбез. 7 ноябрьдә кече сәхнәдә балалар спектакле премьерасын күрсәтәчәкбез. Аннан соң декабрь айында безне тагын 2 премьера көтелә. Ул зур сәхнәдә Дон Жуан булачак декабрь башында, декабрьнең азагында булачак Исәмме улым Алексей Огарев килеп куячак Островскийның Урман әсәрен. Апрель айларында дип торабыз. Илгиз Зәйниев үзенең әсәрен үзе үк сәхнәләштерә, ул әлли-бәлли-бәү дип атала. Быелгы сезон гастрольләр һәм фестивальләргә дә бай. Шуларның иң зурысы бөек драматург Туфан Миннуллин истәлегенә багышланган театраль декада. Монда республикабызда гына түгел, Башкортстан һәм Оренбург өлкәсендә иҗат итүче театрлар катнашачак. Һәм быел беренче тапкыр ноябрь аенда Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия тапшырылачак. Шулай итеп, Туфан Миннуллин спектакльләреннән оешкан декада турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Студиябездә Дания Нурлы һәм Наил абый Дунаев. Наил абый, менә сез Туфан абыйны зурлап бик күп театрлар килә катнаша дидегез. Сез үзегездә Туфан абыйның сабакташы, чордашы, замандашы. Галиябану спектаклендә сез аны уйнадыгыз да, Туфан дигән исем белән түгел, Туран дигән исем белән. Ай, рәхмәт, Туфанны искә төшергән. Бергә укыганны искә төшергән өчен бик рәхмәт. Без аның белән горурланабыз, бөтенебезгә, мин генә түгел, бөтенебездә. Чөнки аның өчен даһи кеше белән бергә уку, бергә гомер үткәрү. Менә бер нәрсә искә төшерим. Шәкерт чактан инде. Хәзер Туфанның улыгайган чагын күпбез белә, күз алдында булды. Инде фәлән җиллардагы ягын искәндә без студентлар ВГИКта теге кино актерлар белән шулар белән бергә общий теге гомуми торакта торабыз. Без беренче этажда, беренче катта торабыз. Кызлар безнең Нәҗибә, Фирдәүсләр соңгы катта торалар. Шулар бер заман кыстабый пешергәндә дә безне кунакка чакыралар. Фирдәүс Актямова, Нәҗибә Ихсанова, Клара Газизовалар бергә торалар. Бер заман тәрәзәгә тык-тык-тык шакый бер кеше. Бу студент. Бу моны куганнар да кертмиләр икән. Нигә гомуми торакка керүче кеше бер бабай утыра. Менә ул җыклап утыра. Үзебезнең торакта торучылар булса кертеп җибәрә, карамый да. Как чит кеше була, куям этмени шунда. Biz аны СПП дип атайбыз. Стой, предъявляй пропуск дип. СПП-дан үттеме юкмы, китми. Шуннан без моны тәрәзәдән тартып алдык. Теге аш студент үзебезнең дә ул халкы. Без чакырылган бит кунакка, біз анда ертип мендек. Шуннан кыстыбый ашый башладык. Кыстыбыйны ашада теге инде йоттыгып, инде үзе нишләргә белми яшый. Ой, какой вкусный. Как это называется? Без инде куя белик кыстыбыйны. Туфан әйтә, жмёшка ди. Шулай итеп, жмёшка белән сыйладык. Туфанның инде монсы җыр теллеге теге вакытта да аптырап кала торган кеше түгел. Шуннан икенче, Туфан укан вакытта ук
тәрҗемәне без дипломный спектакльгә бик авыр спектакльләр алып пьесаларын берсе Владимир Маяковскийның Мунча спектаклен Баняны алдык. Дипломный спектакль безнең педагоглар алды инде безнең белән сөйләп. Шунда ал тәрҗемәне Туфан белән Мир тәрҗемәгә алынды. Һәм менә дигән тәрҗемә беренче эшләре сәхнәгә Туфанның шуннан башланды. Аннан соң азатлар фәләнләр киттеләр. Шуннан спектакльне куйдылар, спектакль барды, без монда кайтып дипломный спектакль монда да уйнадык, гүжләдек. Маяковскийны бик театры, бик сирәк театрлар куя, ул бик көчле сатира театры. Анысы Туфанның заслугысы булды. Икенче Туфан үзе уйнаганда актер буларак та ул итеп калганнардан түгел. Мәсәлән, безнең дипломный спектакльдә ул Сәгыйть Рәмиевны уйнады. Теге Тукай буенча дипломный спектакльдә. Мин Дамир белән инде Тукайны, ул Рәмиев, в общем, бөтен кешеләр Галескар Камалдыр. В общем, шундый бик дахиларны уйнап бер дипломный спектакльнең берсе шул иде. Рәмиевне. Мондый эш вакытында, мәсәлән, курсовой эшләр вакытта ул Ричард Трейтерин уйнады, Нәҗибә ханым белән. Анда да аны җаулап алуны 3нче курстан башланды дип әйтергә була Нәҗибә белән. Шуңа күрә аннары ул театрны шул кадәр ярата иде. Мәсәлән, килә спектакльдә инде аның пьесасы юк, Зәңгәршәл бара мәсәлән. Шунда Марсилдән, юнә шунда теге бәрәңгене ашарга чыгарып кашканда фәлән чыгарып яткыр әле, миңа рөхсәт иде. Шунда чыгып, шунда пешкән бәрәңгене ашарга шунда ятасы килә. Һаман театрның, исен театрның театр белән яшәр, театр белән аерылып алмады дип. Шуңа күрә ул чын театр кешесе, шуңа күрә аның эшләре дә шундый гениальный әйберләр килеп чыккандыр, әлмәтләр, Әниләр бәбиләр һәм башкалар. Шуннан да менә бу спектакльләрнең барысында инде без яңадан хәтергә төшереп, Туфан абыйны бергәләп искә алачакбыз декадада. Дания ханым, Туфан аганың тагы ниндирәк спектакльләрендә уйнадыгыз? Тагы нинди рольләр хәтердә яңара? Менә 1966 елны мин театрга килдем. Шуннан алып, шушы көнгә кадәр санап чыктым репертуар буенча. 9 әсәрендә уйнаганмын икән мин. Билгеле бу аз түгел инде. Ой, Туфан Миннуллинның әсәренә эләгү үзе бер шатлык, ниндидер җан рәхәте бирә иде. Бөтенебез менә көтеп ала идек. Чөнки аның һәрбер язылган пьесасы шул кадәр тормышчан, эчтәлекле, мәгънәле, һәрбер язылган образының актерлар өчен шул кадәр менә тулайым язылган, актерларга уйнарга нидер рәхәтлек тә, җиңеллек тә бирә иде. Чөнки ул тулысынча язылган һәрбер образ. Үзе ничек әйбәт укыйдыр пьеса килеп. Ул инде менә ул образларны шуңа кереп укыйды безгә пьесаны, яңа пьесаны алып килгәндә. Уйнап. Мин уйлыйм, менә аның әсәрендә уйнаган һәрбер ролем минем иҗатымны байыттылар дип. Мин Туфан абыйга шиксез рәхмәтлемен. Урны җәннәттә булсын. Мин менә әйтер идем, үзебезнең театрның тарихында алтын хәрефләр белән язып калдыра торган күренекле драматург ул. Тиздән декада башлана, рәхим итегез, бик кызык булачак. Менә бик зур рәхмәт, сезгә дә уңышлар телибез. Һәрбер чыгышыгызны алкышларга күмсен. Үзегезгә дә Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта Галескар Камал театр актерлары, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артистлары Дания Нурлы һәм Наил Дунаев булды.